Аллахны күңелләрендә йөртүче кешеләргә именлек һәм тынычлык. Әйткәнемчә, Аллаһ ул религия бирмәгән, дин дигән сүз ул канун, закон дигән сүз. Религияне руханилар уйлап чыгарганнар, китап язучылар, Аллаһның патшалыгына каршы затлар. Гарәпчә киенеп йөреп, гарәпчә сөйләшеп һәм гарәпләрнең гореф-гадәтләрен үтәп, мөселманнарның Аллаһына илтә торган һәм шәмнәр куеп, чиркәүләргә йөреп, христианнарның Аллаһына илтә торган, шулай ук иудейларның Аллаһына илтә торган аерым ишекләр юк. Аллаһ Коръәндә әйтә: "Мин бер ди, һәм бөтен халыкларның, бөтен кешеләрнең дә Раббысы" дип әйтә. Шуңа күрә Аллаһның ишеге бер һәм ул бөтен кешеләргә дә ачык. Коръәннең 2нче бүлегендә 132 һәм 133 шигырьләрендә без укый алабыз. Авраам үзенең балаларына әйтә: "Аллаһ бу динне ди, бу законны, бу идеологияны сезгә бирде ди. Һәм сез ди муслимун булмый үлмәгез ди." Балалары җавап бирә: "Без муслиманнар" ди. Руханилар инде алдалап ошо сүзне мөселман дип тәрҗемә итәләр. Алар әйтәләр: Авраам мөселман булган, Ной мөселман булган дип, Иисус та бөтенесе мөселман булганнар, намаз укыганнар, хаҗ кылганнар дип, ник әле Кәгъбәдә юк, әле Коръәндә юк, намаз укырга име, Мөхәммәд әле тумаган, аңа теге салават әйтергә намазда. Әлбәттә бу ялган. Инде менә 3нче бүлекнең 67нче шигырендә Аллаһ әйтә: Авраам ди, ул иудей да, христиан да түгел иде ди, ул муслиман иде ди. Религиозный кеше түгел иде дип әйтә. Мөселманның мәгънәсен соңрак белербез. 5нче бүлекнең 111нче шигырендә Иисусның укучылары әйтәләр: "Без муслимун булдык" диләр. Без муслимун диләр. 6нчы бүлекнең 14нче шигырендә инде Мөхәммәд әйтә: "Миңа әмер бирелде ди, умерту ди, әввәлә ди, беренче мөселман булырга ди." Ник Иисус мөселман булган, Авраам мөселман булган, ничек итеп Мөхәммәд беренче мөселманга әйләнгән соң? Аңа хәтле бит инде мөселманнар булган булып чыга. Аллаһ исереккә язган мәллә Коръәнне. Юк, алдалап тәрҗемә итәләр инде бу сүзне. Әле Мөхәммәд дәвам итә һәм мушрик булмаска ди. Менә монда капма каршы китерү күренеше инде кем мөселман түгел, ул мушрик булып чыга. Мөселман дигән сүз, муслимун дигән сүз ул аслам дигән сүздән алынган, аның тамыры бер Аллаһка гына буйсынуны аңлата. Аллаһка буйсыну өчен аның китабына иярергә кирәк. Менә әйткәнемчә, акимус салат, Аллаһның китабына иярүне булдырыгыз дигән сүз ул. Салла шул китапка иярүне аңлата. Аллаһка буйсыну, аның китабына иярү, башка китапларга иярү, муллаларны тыңлау, ул инде менә мушриклек дип атала, күп аллалык дип атала. Шуңа күрә мөселманнар юк, бер Аллаһка гына буйсынучылар бар.